Егет кызлар Фәннәр академиясына җыелган галимнәрне халык җырлары белән сәламлый. Бүген монда ким дигәндә 4 милләтнең мәдәни мирасын күрергә була. Сәхнәгә якут халкының борынгы уен коралын алып чыгалар. Ул төньяк табигатендәге үзенчәлекле авазларны яңгырата. Развитие языка, культуры. Мәдәни мирасыбыз төп байлыгыбыз булып тора. Ул Россиядә яшәүче халыкларны берләштерүче әйбер дә. Безгә галимнәргә милли мәсьәләләр буенча күбрәк эшләргә кирәк, бигрәк тә телне саклау буенча. Особенно язык. Бүгенге очрашуда Татарстан, Башкортстан, Чечня, Якутияның фәннәр академияләр президентлары катнаша. Уртак хезмәттәшлек алып бару өчен узган ел алар берлек оештырган була. Беренчедән һәрбер безнең академиядә үзенең күп эшләнгән эшләре бар. Шуның өчен без бер-беребездән карап, өйрәнеп, әйтеп китәргә кирәк. Бүгенге майский указ безнең президентның Владимир Ильич Путинның указыннан тормышка ашырыр өчен без үзебезнең көчне берләшәбез. Бүген һәр төбәкнең үз тәкъдиме бар. Есть ряд работ, которые можно развить. Без бүген төрле ялган хәбәрләр, фейклар тарала торган заманда яшибез. Мәгълүмати көрәш бара. Мондый чакта энциклопедиядәге расланган мәгълүматкә рәсми сайтларга мөрәҗәгать итүчеләр арта башлады. Димәк, фәнни эшләргә ихтыяҗ арта. Электронных порталов и ресурсов энциклопедии. Познакомились мы относительно недавно. Без әле чагыштырмача күптән түгел генә таныштык. Хәзер алда торган бурыч төрле тармакларда тәҗрибә уртаклашу. Моның өчен күбрәк аралашырга кирәк. Килеп туган сорауларны Россия дәрәҗәсендә хәл итү юлларын эзләү шарт. Вице-премьер Ләйлә Фазлыева яңа шартларда галимнәр алдында яңа бурычлар торуын билгеләп үтте. Когда мы обсуждаем и имеем возможность прикоснуться к научному знанию, Галимнәр фәнни күзлектән чыгып фикер йөртә икән, дөрес карар кабул ителә дигән сүз. Бүген иң беренче чиратта ил үсеше өчен технологик бәйсезлекне булдыру бик мөһим юнәлешләрдән санала. Бүгенге шартларда моны һәркем аңлый. Кунаклар белән беренче сүз бергә эшләү турында. Ничек безнең эшләребезне бергә алып барырга? Чөнки алдагы елларда һәрбер академия үз юллары белән бара. Ләкин безнең бик күп гомуми безнең нәрсә максатлар бар безнең. Шуңа күрә менә ничек бергә эшләргә безнең илебезне, безнең республикаларыбызны, Россиянең субъектларын алга барырга. Владимир Путин куйган яңа бурыч 2030 елга кадәр фәнни тикшерүләрнең саны буенча Россия дөньяда иң көчле 10 ил исемлегенә керергә тиеш. Илдар Сафиуллин, Гадел Меңдубаев, Яңа Гасыр каналы.